ансамблінің сәтті жетекшісі Татарстан Республикасының халық артисті Шулпан Закирова. Базарбек ансамблі. Hayırlı gün. Tatar biyu sənətine qarşı icadlaş dostlarımız sonmasız Tatarstan Respublikası hem Rusiyanın türlü tüvəklerindən jıyılğan millətdaşlarımız. Bugün biz bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti, Tatarstan Respublikası Medeniyet Ministerliği, Tatarstan Yeni Asır telekanalı bilen birlikte ikinci tapkır uzduruluşu EPIP'e bütün Rusya uzuşan kolektiflerinin Tatar halk biyu televizyon belgesine jıyındık. Belge Tatarstan Respublikasının Tatar halkının milli özünçelikliğini saklav devlet programması kısalarında uzdurulan. Belgenin maksatı milli mirasımızı saklav hem boyutu, Tatar halkın biyu saklav, özünçen biyu kolektiflerin başkarı ustalıkların kamilleştirdi. Kış sınaşığına tügül, sənğət beyremi, dostluk beyremi bugün. Türlü jirliklerden jıyılgan, öz Tatarımız bir-birisi bilen işraşkan, tanışkan, biyu sənğəti aşağı bir sahnede dostlaşkan gün. Birdemlikni saklamayı mümkün de tügel uzak barışı yıl. Bütün dünya Tatar Kongresi uyuşuğa 30 yıl tulu bilen de üzünçelikli bulup istek olacak. Kelesi 2025 yıl ise Tatarstan Respublikasında milli medeniyetler hem tradisiyalar yılı deyip ilan edildi. Demek milletteşlerimizge Tatar sahnesinde ür-yana çıkışlar bilen balkırga fırsat bula degen söz. EPIP belgesi kısalarında bugün sahnemizde çıkış yasagan kolektifler elgi boy bizekli sənğət türünün öz jiyliklerine xas ne kadar örneklerin көрсетtiler. Rahmet sizge. Bir-birimizni selamlap, maqtab zurlap, ayda güzelep, alkışlar bile gidigeler. Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şura Reisinin birinci orunbasarı, Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti yetekçisi Shakirov Daniz Fenisova. Hayırlı gün, kadirli milletteşler, hürmetli kilgen konaklar, beygide katlaşışçılar. Tatar büyüğü unikal sənğət türü. Çünkü o halkımızın basırlardan basırlarga küçüp kilgen mirasın, tarixin, yukarı sənğəti zavığın, medeniyetin şağıldıra. Tatar dünyası bütün Tatarstan bilenine şeklenmeyi. Tatarstan'dan şidde yaşayıp, icad etüşü bizning kolektiflarımız, eligi beygide katlaşışı kolektifler, bütün Dünya Tatar Kongresi kanatasında işlep kilişi Tatar uyuşmalarının Tatar uyuşmaları uzdırgan çaralarının bizegi, hamaların karışları Tatarstan'a tübelgen. Elbette biz Tatar halk avuz icatı, folklor icad kolektiflerin barlap, onların miraslarını öğrenip, hem kazanğa tartığı için bizning tügerek uyun Tatar folklor festivallerin, Uynağızgar bunlar festivallerinde katlaştırıp, Tatar'ın merkezi bulgan Kazan meydanlarında biz alarga çıkış yasarga fırsat veririz. Onlar bizlerinin icatları bilen Kazan tamaşaşın şok kattıra. Emine ayrım Tatar halk büyüğü, anın feni metodik nigizin bulduru, anın türlerin aşıklav, teki yaşabı halkımız yaşayan jirliklerge has üzünçeliklerin көрсету için, hem anı fenni işlenmelerini de alga taba bastırır için, başka yukarı sənğəti zavıqta şağıldırır için, hem ayrım bir Tatarstan'da şu yukarı sənğəti zavıqta көрсетir için, biz eligi EPIP, bütün Rusiya külemde Tatar halk büyü uzuşan kolektiflerinin festivalinde ilgisini buldurur. Ben ayrım asızlıklıyım, bunda profesyonel kolektifler tügel. Onlar barısı da uzuşan, onlar barısı da havasker. Hem özümüzün mirasımızını, özümüzge gene has bulgan, özümüzün Tatar büyüğümüzünü, özlerinin jirliklerine has bulgança көрсәтәbilirler. Elbette bu bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Medeniyet Ministerliği bilen birlikte işlengen. Hem bu yıl biz onu ayrım Tatarstan televizyon beygi ikenliginde iste tutup Tatarstan Yeni Asır Teleradyo Kompaniyası bilen birge uzdırabız. O TNB Tatarstan'da, TNB Planetada da ayrım көрсәтілешек. Bu uğuşlu proyektlerinin birisi ikenligine bizning şigimiz yok. Bu izgi iş devamlı bulur.
катнашучыларга, оештыручыларга һәм әлеге бәйгедә катнашып, менә шушы коллективларны бу дәрәҗәгә җиткергән өчен сезгә мин милләттәшләрем аерым һәм оештыручыларга аерым рәхмәтләрне җиткерәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Зур рәхмәт, Дәнис сезне кайнар алкышлар арасында сәхнәдән озатып торабыз. Россия үзешчән коллективларын татар халык бию телевизион бәйгесе быел 2нче тапкыр уздырыла. Татарстан Республикасы районнарыннан һәм Россия Федерациясе төбәкләреннән бәйгедә катнашу өчен 78 гариза кабул ителсә, Россия Федерациясының 27 төбәкләренең аеруча актив булганнары татар биюенә гашыйк төбәкләр Санкт-Петербург, Томск, Пермь, Чиләбе, Мари эл, Башкортстан, Свердловск, Удмуртия, Чувашия, Оренбург, Мордовия, Киров, Пенза, Калининград, Түбән Новгород, шулай ук Татарстан Республикасының Казан шәһәрләре, Балташ, Этне, Баулы, Ютазы, Чүпрәле, Кукмара районы, Азнакай һәм башка бик күп районнарда эшләп иҗат итүче ансамбльләр, шулар арасыннан 14 коллектив финалга узды. Сәхнәдә чыгыш ясаган бию коллективлары әлеге чараның тарихына яңа сәхифәләрне язды дип әйтә алабыз. Бүләкләү тантанасына күчкәнче, әйдәгез, бүгенге чыгышлар турында жюри әгъзаларының да фикерләрен тыңлап үтик. Мәркәзебезнең Чулпан мәдәни үзәге сәхнәсендә ут уйнаткан җиңүчеләребезнең чыгышларын бәяләсәгез, киләсе елларга истә тоту өчен киңәшләрегезне, үгет нәсихәтләрегезне, теләк тәкъдимнәрегезне җиткерсәгез иде, сезне сәхнәгә чакырабыз. Хәмидә Вәлисән Рәшид кызы, доцент, Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбльнең мөгаллим, хореографы, Татарстан Республикасының халык артисты. Закирова Чулпан Ринат кызы, Казан бию ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, Татарстан Республикасының халык артисты. Енигева Алсу Рәшид кызы, профессор, Казан дәүләт мәдәният институтының халык сәнгате мәдәнияте буенча фәнни мәктәп җитәкчесе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Султанова Рауза Рәфкать кызы, Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының тасвири һәм декоратив гамәли сәнгать бүлеге мөдире, сәнгать фәннәре докторы, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният эшлеклесе. Якубова Эльвина Зөлфәт кызы, Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендә инновациялар һәм традицияны саклау ресурс үзәге халык иҗатын үстерү буенча директор урынбасары. Үзара шаярып кына билгеләгән жюри әгъзасы, ул да булса Ләйсән Рәшид кызына микрофонны тапшырасыз килә, рәхмәт итегез. Сәмсез кадерле балалар.
Татар биюен яраткан кешеләребез, әниятиләребез, җитәкчеләребез. Сез бүген безгә шундый матур дәрт бирдегез. Менә шундый уйлар белән утырдым мин. Менә бит булып чыга, менә бит татар бию чыга. Менә былтыр гына алай түгел иде. Дөрес бит? Былтыр шундый матур булмаган иде. Бүген siz молодцы. Кул шабан сезгә башны. Исәнлек, саулык, тагын да матур-матур биюләрне куеп, безгә күрсәтеп, безне шаклар катыргыз. Зур рәхмәт бик зур. Биючеләр булган җирдә бийисе генә килеп тора, шулай да Чулпан ханым. Сезгә дә микрофон тапшырасы килә. Рәхмәтегез. Рәхмәт. Барыгызны да монда кабул итәргә бик шатмын. Нәрсә әйтәсем килә? Чыннан да өмет бар мондый коллективларны күргәч, татар биюендә өмет бар. Аны үстерү өстендә, аны байыту өстендә эшләү бик теләп бара дип әйтер идем. Чөнки әгәр дә мондый җитәкчеләр бар икән, мондый яшьтәге балаларны татар сәнгатенә, фольклор сәнгатенә тарта аласыз икән, сезгә бик зур дәрәҗә, бик зур бездән котлау, мактау сүзе. Әйе, бу яшьтә биюгә түгел әле, татар биюенә түгел әле гомумән биюгә кертергә авыр. Инде сездә күп коллективларда малайлар барлыкка килүе, 10-15 малай булу, бу чыннан да аерым мактауга тиң. Чыннан да бала бәлкем кайсы биюгә аны ата-әни алып килгәнен белмидер. Аннары үсә баргач, аны менә шуның белән кызыксындыру, шул дөньяга алып китү ул инде иң зур җитәкченең осталыгы. Иң мөһиме менә сез җитәкчеләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Менә шул ишкыгыз, менә шул теләгегез, мәхәббәтегез безнең сәнгатькә сүнмәсен. Безгә килегез, шалтыратыгыз. Без һәрвакыт сезнең өчен ачык, киңәшләшергә, сөйләшергә. Әгәр дә без сезнең өчен ниндидер үрнәк бирәбез икән, минем өчен бу бик зур дәрәҗә. Шуңа күрә һәрвакыт сезне кунакта көтеп калам. Яңа биюләр куегыз, киләсе елларда очрашып торырбыз. Зур рәхмәт. Инде бүген жюриябызны сәхнәгә менеш үзләре тыйнап, Роза ханым, рәхмәтегез. Тагын бер мәртәбә хәерле көн. Сезне шушы бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Чынлап та безнең өчен бүген зур вакыйга, чөнки сез бүген Казанга килдегез. Бәлкем күпләрегез өчен бу профессиональ сәнгать юлында беренче адымнар булыр. Бәлкем әле сезне шушы зур сәхнәләрдә күрербез. Казанда гына түгел, бөтен дөнья, бәлкем безне дөньяга таратырсыз. Бию бит ул менә ул бик зур бер феномен. Татар теленең үзенчәлекләре бар. Ул этнотерриториаль үзенчәлекләре бар, теленең диалектлар бар. Менә бию, менә шушы безнең татар дөньясының ул үзенчәлеген күрсәтә торган шундый бер феномен. Аның да үзенең теле бар. Менә шул теленең үзенчәлекләре белмичә торып, аны билгеле үстереп булмый. Шуңа күрә дә аның традицияларын, аның үзенчәлекләрен язылган теориялары да бар. Ул бию гына түгел бит, ул пластика гына түгел, бию костюм белән дә бәйле. Ул безнең фикерләү юнәлешебез белән бәйле. Шуңа күрә дә безнең костюм үсешендә белергә кирәк. Регион үзенчәлекләрдә анда чагыла. Билгеле бер урында гына таптанып тормый. Аның бик күп төрләре бар. Менә сез бүген безгә шул бик күп төрле биюләрне күрсәттегез. Без инде халыкчан булырга тиеш дибез. Чөнки безнең фестивальнең исеме дә шундый. Профессиональ сәнгатьнең кайсы гына төрен алсак та, эстраданы алыйкмы, театрны алыйкмы, циркны алыйкмы, менә һәммәсендә дә бию бар. Театры 1916 елда Галиябәмдә беренче мәртәбә бию килеп керә. Тикмәгенә килеп керми, чөнки сүз белән сәхнәдән әйтергә мөмкин булмый, бию белән әйтергә мөмкин. Бу аралашу чарасы, зур аралашу чарасы безнең өчен. Һәм ул бик киң мәгънәгә ия. Менә сез шуны аңлап, шушы юлга баскансыз. Сезгә аның өчен бик зур рәхмәт. Киләчәктә сезгә уңышлар телим. Безне шулай куандырыгыз. Бигрәк тә минем өчен күңелгә бүгеннән шул кадәр май булып ятты яшьләрнең күп булуы. Төбәкләрдән географиясе киңәюе, бәлкем әле киләчәктә бу безнең бөтен дөнья бию фестивале дә булып китәр. Сезгә өметебез бик зур. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт.
Sıcaklarımda soldu aşılarımı, sıcaklarımda soldu aşılarımı. Bütün Rossiya Uzuşan kollektivlarining Tatar Xalq Biyu televizion belgisining jing'ishlarini belgilab uchun sahnaga qabat Butun dunyo Tatar Kongressi boshqarma komiteti yetakchisi Shakirov Daniz Fanisovni chaqiramiz. Bütün Rossiya Uzuşan kollektivlarining Tatar Xalq Biyu televizion belgisining diplomantlarini sahnaga dashamiz. Mana ular Sümbül Xalq Biyu ansambli Boshqirdiston Respublikasi To'rtili rayoni. Rahmat egiz. Yetakchilari Rinat Baymurodov ham Anfiza Davlatdinovna. Qaynar olqishlar. Sahnada qolishni o'tinamiz. Uchqunlar xoreografik kollektivi Tatariston Respublikasi Oznaqay rayoni. Rahmat egiz sahnaga. Qolimiz sahnada. Istab aytishga kerak, bizning qatnashchilarimiz diplom bilan birga hammasidan 10,000 so'mlik sertifikat olalar. Urali Milliy madaniyat xalq kollektivi Shilab o'lkasi Miyas shahri. Sahnada qolamiz. Yetakchilari Oygula Berova, Elvira Aqtamova ham Zuhra Safiyevna. Diplomlari bilan ham 10,000 so'm sertifikat qaytar olqishlar. Shashka xalq ansambli Tatariston Respublikasi Qo'mara rayoni. Yetakchilari Almira Shaymardanova. Olqishlar tinmay. Aynur Tatar Biyu ansambli Tomsk o'lkasi. Yetakchisi Tatyana Semyonova. Rahmat egiz sahnaga. Tong Shirxanbiyu xalq ansambli Tatariston Respublikasi Shukrali rayoni. Avul yoshlari Tatar Biyu ko'rsatganlarida ular yetakchisi Liliya Jamaldinova. Shulay istalgan foto. Olqishlar tinmay. Bulg'or o'rnak Tatar Biyu ansambli Mariel. Yetakchilari Farida Smolentsova. Bulg'or o'rnak Tatar Biyu ansambli Mariel Respublikasi yetakchilari Farida Smolentsova. Oygul Xalq Biyu ansambli o'rnak kollektivi Shilab o'lkasi. Yetakchilari Zemfira Xayrullina. Yurtasi yulduzlari Xalq Biyu ansambli Tatariston Respublikasi Yurtasi rayoni. Yetakchilari Minzila Abdurahmonova. Sahnaga kirib qolamiz. Aytib o'tganimcha, diplom bilan birlikda diplomantlarimiz sertifikatlar oladi. 10,000 so'm. Ol Shashak Biyu kollektivi Tatariston Respublikasi Etna rayoni. Yetakchilari Oliya Abdullina. Rahmat egiz, sizni bilamiz. Qatnashchilari huquqiy fotoga tushishga chaqiramiz. Hamda tag'in bir dafqa aytasiz kelib, qaynar olqishlar. Bizning uyushtiruvchilarimizdan shunday ma'tur qo'laklar uchun. Birinchi safar sizni chaqiramiz. Istalgan foto. Zo'r rahmat, sahnada qoluvingizni o'tinamiz. Dani safarda sizni o'laroq chaqiramiz. Zo'r rahmat. Qolib turamiz. Ayting, sizda qolamiz. Bu motor mezgillarni birgalab kechiring.
Әбибе бөтен Россия үзешчән коллективларының Татар халык бию телевизион бәйгесенең 3-нче дәрәҗә лауреаты. Умырзая, Чиләбе. Умырзая халык хореографик ансамбле Чиләбе өлкәсе. Җитәкчеләре Ксения Селиванова һәм Юлия Бектимирова. Диплом белән берлектә 3-нче дәрәҗә лауреаты 25,000 сумлык сертификатка ия. Әбибе бөтен Россия үзешчән коллективларының Татар халык бию телевизион бәйгесенең 2-нче дәрәҗә лауреаты Мирас үрнәк бию ансамбле Казан шәһәре. Җитәкчеләре Дәүләт Умеров. 2-нче дәрәҗә лауреаты дипломы белән 30,000 сумлык сертификатка ия була әлеге коллективка. Зур рәхмәт. Әбибе бөтен Россия үзешчән коллективларының Татар халык бию телевизион бәйгесенең 1-нче дәрәҗә лауреаты Акбузат, Башкортстан. Җитәкчене сәхнәгә чакырабыз кайнар алкышлар белән. Акбузат халык бию үрнәк ансамбле 1-нче урын. Җитәкчеләре Гүзәл Габдикеева. Җиңел генә чабып керә. 1-нче урынга сизелә. Диплом белән берлектә Башкортстан идарә вакытларында 35,000 сумлык сертификатка ия була. Рәхмәт итегез. Уртагарак кирегез әле сез. Бездән 1-нче, 2-нче, 3-нче урынга уртагарак кирегез. Якынрак куялмагыз. Алгырак килегез. Әбибе бөтен Россия үзешчән коллективларының Татар халык бию телевизион бәйгесенең Гран-при иясе Күзәл Шулман Татар халык бию ансамбле Пермь крае. Җитәкчеләре Гөлсә Гамзина. Шулай ук өстәп әйтергә кирәк. Гран-при иясенә 80,000 сумлык сертификат белән бүләкләнә. Менә дуслык, иҗат, менә шушы бердәмлектә торадыр инде. Рәхим итәбез барыгызга сәхнәбез түренә. Хөрмәтле катнашучылар, якынрак килегез, якынрак. Истәлеккә фото. Әйдәгез кочылабыз, барыгыз да күрергә тиеш. Рәхим итегез. Тәлисә бәндә Гөлсә ханым янына якынрак чакырабыз сезне алышырга. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез әле кайнар алкышлар. Һәм инде кайнар алкышлар белән сезне үзегезне урыннарга озатабыз. Зур рәхмәт! Biz вообще не ожидали, вообще. Біздің үшін бәйрәм болды мында келуі, өзі келіп, ял итуі біз балалар білән жиылып келдік. Біз вообще в шоке. Шул шақым шатбыз, ул балалар бик шат вообще. Рәхмәт зур итеп оештыручыларга. Яшьләргә рәхмәт. Тырыштылар. Мин дә бик тырыштым. Составлар гел яңарып тора, бик авыр. Biz инде күптән сәхнәдә, 11 ел сәхнәдә беренче составлар белән бик биек дәрәҗәгә күтәрелеп, международный фестивальләргә йөрдек, бик күп илләр күрдек. Менә бу составлар инде хәзер яшь состав. Менә аларны да шундый биек дәрәҗәгә күтәрер өчен бик күп көч кирәк. Мин инде менә бүген шул яшь составны алып килеп уйламаган идем. Шундый бик дәрәҗәдә булырбыз диеп. Җиңдек, Аллага шөкер, алга таба инде
хәзер дәртләнеп кайтабыз, яшьләр дә дәртләнеп кайта, аларга да бик кирәк нәрсә бу.